Сәлам, Ринат. Сәлам, Эльза. Нихәят синең белән күрештек. Ринат, синең бик күп интервьюларыңны укып киләм. Төрле матбугат чараларында чыгып килә, төрле сораулар биргәннәр сиңа, әмма бу сорауны әле сиңа биргәннәре юктыр. Хәзер мин сиңа ул сорауларны биреп китәм. Син ничә яшьтән эшли башладың һәм кайларда эшләдең? Сөйләп кит әле безгә шуны. Чыннан да менә бу сорауны бер кешегә биргәне юк. Мин үзем 17 яшьтән эшли башладым. Хәзерге вакытта мин 13нче эшемдә эшлим. 17 яшьтән эшли башлагач, мин бу вакытында 5 эшне алмаштырдым. Мин инде охранда да эшләдем, киемнәр бүшедә булып эшләдем, телефоннарда саттым. Стройкада эшләдем мин, сварщик полипропиленщик булып. Соңыннан инде Казанга күчкәч, эш банкта эшләдем. Home Credit, Лето банк, Аверс банк, әйме. Соңыннан тәгәрмә эшләрдә саттым инде үзебезнең Түбән Камада. Минем бар эшләрем дә инде ул теге, минем үземнең эшәк эшләгәннән түгел, мин һәр эшләгән җирдә инде үсеш эзләргә тырыштым. Инде, мәсәлән, банкта Home Credit эшләгәндә башта кредитный специалист булдым. Соңыннан инде бер ничә айдан соң машина сатып алгач, менеджер по развитию бизнеса итеп куйдылар. Инде районнарда йөри башладым. Менә шуңа күрә хәзерге вакытта 13нче эшем, Центр креативной технологии Луна дигән. Эшем бик нык ошый. Хәзер 1 ел булай эшләгәнгә. Менә шундый хәлләр.